Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Гүлназ Ибрахимова. Чыгарылышыбызны рәсми яңалыклардан башлыйбыз. Казан Экспо мәйданчыгында Россия спорт державасы халыкара спорт форумы ачылды. Тулырак алдагы язмада. Экспозиция белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясе президенты ярдәмчесе Игорь Левитин, Россия спорт министры Олег Матыцин, ФИНА президенты Хусейн Әл-Мөсәлләм танышты. Форум ачылышында демография милли проектының спорт тормыш нормасы федераль проекты кысаларында төзелгән 2 яңа спорт объекты да тәкъдир ителде. Вот эти два объекта в совокупности на 450 миллионов рублей. Мы благодарим федеральное правительство за поддержку и надеемся, что эта программа будет дальше продолжена. Бигзур Рахмат, большое спасибо. Шулай ук Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Олимпия комитеты президенты Станислав Поздняков белән дә очрашты. Очрашуда катнашучылар Россия җыелма командасы составында Татарстан спортчыларының Токиода узган Олимпия уеннарында чыгыш ясауы нәтиҗәләре, шулай ук атлетларны 2022 елда Пекиндагы кышкы Олимпия уеннарына әзерләү турында фикер алышты. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Исегізге чырыбызабыз Россия спорт державасы халыкара форумы 10 сентябрьдә тәмамлана. Чыгарылышыбызны Менделеевск төбәге яңалыклары белән дәвам иттерәбез. Заманча медицина, уңайлы шәһәр мөхите, федераль һәм республика программаларын гамәлгә ашыру. Бу мәсьәләләр Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның игътибар үзәгендә булды. Ул Менделеевта шәһәр һәм районны үстерү тәҗрибәсе белән танышты, тәкъдимнәрен җиткерде. Пандемия сәбәпле кыйынлыклар булуга карамастан, районда ел дәвамында төзелеш туктап тормады. Сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча үзәк хастаханә поликлиникасы заманча җиһазлар белән тәэмин ителде. Уңайлы палаталар булдырылды. Югары квалификацияле белгечләр эшли. Медицина хезмәткәрләре монда төпләнеп калсын өчен җир участоклары бирергә кирәк. Районнан кергән бу мөрәҗәгатьне хәл итү өчен депутат Айрат Зарипов эшли. Давайте посмотрим. Я работаю. Давай посмотрим. Быел күп фатирлы ишегалларында зикләндергәннәр. Республика президентының безнең ишегалды программасы нигезендә эскәмияләрне алыштырганнар, тротуарларны зикләндергәннәр, балалар мәйданчыклары ясаганнар, ялтыртышлар куйганнар. Менделеев шәһәрен аркылыга буйга велосипедта йөреп чыгарга була, трассаларны киңәйткәннәр. Аграр сәнәгатьтәге уңышлар буенча район республикада 30-нчы урынга күтәрелгән. Актив белән очрашуда район тормышындагы яңалыкларга тукталдылар. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп иткәнчә, районда федераль һәм республика президенты программалары уңышлы үтәлә. Берничә очрашу булды. Шатландык эшләгән күреп эшләрен, поликлиниканың бик матур ремонт ясап, юллар, парклар һәм халык белән очрашуда ниндидер авыр айрым аларны гына борчый торган мәсьәләләр күтәрелмәде. Районның тарихы бай. Мирасны архивның яңа бинасында сакларга җыеналар. Әлеге объектны тантаналы шартларда ачтылар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Менделеев районы. Теманы дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Менделеевский районына эшлекле сәфәре вакытында яңа объектлар төзелеше белән танышудан тыш халык санын алу һәм сайлау белән бәйле сорауларга да ачыклык кертте. Халыкара санын алу мәсьәләләрне күчкәндә, бүген күтәрдек аны да очрашуда, халык белән аралашканда ышанычым зур. Халык хуплый, менә бүген республиканың җитәкчелеге, президенттан башлап, дәүләт органнары, муниципаль җитәкчеләргә ышанычлары зур. Хөрмәт итәләр. Аңлыйбыз ди, авыр вакыт ди, ләкин эшләгән эшләр күзгә күренеп тора. Шул сүзләр өметләндерде. Монда дәррәү бергә булып халык сайлауга да килер, һәм халык арасыннан алуга да катнашуга бик актив килерләр. Татарстанда участок сайлау комиссияләре мобиль сайлаучы механизмы буенча гаризалар кабул итә башлады. Бу хакта Татарстан Республикасы үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев матбугат конференциясендә хәбәр итте. Үзең өчен уңайлы булган участокта тавыш бирү турында гаризаны 13 сентябрьгә кадәр тапшырырга мөмкин. Барлык участок комиссияләре шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителгән. Һәрбер сайлаучының кирү юлында температурасы үлчәнә. Перчатка, битле һәм каләм бирелә. Шулай
кирәкле дистанцияны саклау өчен идәнгә махсус тамгалар да куела. Казанда путешествие мечты хыял сәяхәте поездында катнашучыларны каршыладылар. Алар большая перемена дип аталучы Бөтен Россия конкурсында җиңүчеләр. Конкурс Мәгариф ил күләм проектының берлеше. Быел ул 2 миллион 500 меңнән артык катнашучыны берләштерде. Татарстаннан гына да 80 меңнән артык гариза тапшырганнар. Алар 5-10 сыйныф укучылары, күллия студентлары. Үзләрен командада эшли белү катлаулы хәлләрдә стандарт булмаган карарлар табуда күрсәтәләр. 12 тематик юнәлеш – экология, журналистика, урбанистика, фән һәм технологияләр конкурсларында катнашалар. Поезд Мәскәүдә старт алды, Түбән Новгородтан соң Казан аша уза. 20 сентябрьгә кадәр Екатеринбург, Омск, Новосибирск, Красноярск, Иркутск, Чита, Хабаровский шәһәрләренә кадәр бара. Татарстан балалары бик актив үзләрен күрсәттеләр бу проектта, чөнки актив катнаштылар. Гариза бирү кампаниясеннән башлап, әйтик, оештыручылар бездән 60 меңгә якын кеше көткән иде. Бездән 80 меңнән артык катнашучы шул проектта килеп катнашырга теләк белдерде. Һәм алар үзләрен бик актив күрсәттеләр. 5-7 сыйныф арасында әйтик безнең финалистлар шактый һәм 8 җиңүче Татарстаннан. Бу әлбәттә безнең өчен зур уңыш. Шулай итеп була, һәм ул бер юнәлеш. Икенче юнәлеш ул әлбәттә Татарстан өчен, Казан өчен үзебезне күрсәтү мөмкинлеге. Алар бит шул поездда бөтен 31 төбәктән килделәр бүген балалар. Һәм алар монда килеп Казан белән танышалар. Хәтта Иннополиска да барачаклар. Милли китапханә белән, Урам паркны без күрсәтәчәкбез. Безнең төп теләк алар Казанга килеп, Казанда булдырган мөмкинлекләр белән танышып, монда яңадан уку йортларына керсәләр иде. Менә шул минемчә Татарстан өчен дә чын җиңү булачак. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Кышкы режимга күчтеләр. Көннәрнең салкынаюы сәбәпле башкалабызның метро станцияләре янында ковидтан вакцина ясау буенча мобиль пунктлар эшләүдән туктады. Беренче тапкыр алар 1 июньдә барлыкка килгән иде. Шушы вакыт эчендә бу пунктлар прививка ясатырга теләүчеләр арасында бик популяр булды. Күпләр вакцина ясатырга өлгерде. Бик иссе көннәрдә генә мобиль пунктлар эшләмәде. Көннәр җылытса, әлеге пунктлар кабат ачылырга мөмкин. Казандагы 7-нче шәһәр хастаханәсендә нерв ауруларын дәвалау һәм тернәкләндерү мөмкинлекләре арта. Заман чире белән ауручыларга нинди ярдәм күрсәтелә, тернәкләндерү нәтиҗәләре нинди? Бу хакта киләсе репортажда. Мен совершенно гел таза кеше, ничек әйтергә кирәк, шундый авыру бәреп йыкты. Bir ай элек Марсель Җәләлиевнең хәле бик авыр булган. Көтмәгәндә инсульт кичергән. Уң аягы, кулы, битенең бер ягы берне тоймый башлаган. Беренче көннәрдә бөтенләй телсез калган пенсионер хәзер сөйләшә инде. Тернәкләнгәч, хәле дә яхшырган. Вакытында китергән дип карадылар, яхшы. Менә хәзер миндә совершенно таза дип әйтәм әле, конечно, доработка кирәк инде. Ну, была я әйбәтләнде, зарады дип катты. Мин бер нәрсә дә белмидем, буларны сизмидем. Киләчәктә хәленең тагын да яхшыруына өмет бар. 7-нче хастаханәдә тернәкләнеп чыккан. Биредә инсульт кичергән авыруларга зур ярдәм күрсәтәләр. Нәтиҗәләр дә күз алдында. Тернәкләнгәч авыруларның хәле яхшыра, сөйләшә, фикерләрен тәгаенләп әйтә башлыйлар. Төрле алымнар ярдәмендә авыруларны яшәргә яраклаштыралар. Менә монысы риторика кабинеты. Өлкәннәрне яшь балалар кебек, кабат хәрефләрне, сүзләрне дөрес әйтергә өйрәтәләр, сөйләм телен формалаштырырга булышалар. Инсульттың нәтиҗәләре бик авыр булуын күпләр башларына да китерми. 7-нче хастаханәдә дәвалау тернәкләндерүнең алымнары күп төрле. Алар елдан-ел камилләшә. Операциядән соң тернәкләндерүгә аерым игътибар итәләр. Операциядән соң тернәкләнү авырмы дип сорыйлар. Әлбәттә, бу индивидуаль. Ул авыруның үз мөмкинлекләренә дә бәйле. Монда кешенең психикасы, үзен тотышы да әһәмиятле. Гаилә тарафыннан да бик зур ярдәм кирәк. Кызганыч, нерв системасы авырулары арта. Табиблар һәм галимнәр авыруларның яңа чаракларын таба. Саклану чаралары инсультны булдырмый калуга яки җиңелчәрәк кичерергә этәргеч бирә.
7-нче хастаханәдә тернәкләндерүнең барлык мөмкинлекләрен кулланалар. Янәшәдә генә аккышлар яратып өлгергән күлләр янында парк ясалды. Реконструкциядән соң монда барысы да үзгәрде, матурайды. Авыруларның ял итү урынына әйләнде. Табигать хозурлыгы кешеләрнең күңелләрендә алый. Аккыш күлләре янындагы парк хастаханәнең масштаблы тернәкләндерү комплексының бер өлеше. Бу проектка башка төбәкләрдән килгән коллегалар да сокланып карый. Мондый матур урын белән табигатьнең гүзәл урынында урнашкан шифаханәләр генә мактана ала. Опыт Крыма, опыт Израиля мы попытались здесь как-то использовать, потому что понятно, что есть особенности, но наша мечта, конечно, чтобы был когда-то зимний сад. Тиздән хастаханәнең яңа 10 хатлы корпусы ачыла. Ул да тернәкләндерү мөмкинлекләрен арттырыр дип көтелә. Авыруларга тормыш матурлыгын күрү, яшәүгә янәдән кайту өчен ышаныч арта. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Татарстан яңалыклары. Осталыкка шикләр юк. Башкалабыздагы 88-нче мәктәптә начар ишетүче балалар катнашында шүлмәк ясау сәнгате буенча осталык дәресе булды. Беренче сәнгать мәктәбе педагоглары балаларга аларның ата-аналарына балчыктан әйберләр ясарга өйрәтте. Балчыктан күп әйберләр ясарга була. Балалар моны үз күзләре белән күрде. Үзләре дә балчыктан әвәләп чинаяк, савытлар ясады. Беренче коймак төерле була дигәндәй, әлеге осталыкка күп ирәнәсе була. Теләк кенә кирәк. Мин йөрәк шулай ук тәлинкә ясадым. Беренче тапкыр гына балчык белән эшләвем. Шүлмәк ясау осталыгы өчен кул көче, түземлек кирәк. Мәктәп укучылары белән бергә әти-әниләр дә үзләрен эштә сынап карады. Балага бик ошады, барысы да үзе теләгәнчә килеп чыкты. Мин дә сөендем. Мастер-класс бик кызыклы үтте. Осталык дәресе сәнгать мәктәбе алган федераль грант буенча узды. Грант акчасына җиһазлар һәм махсус балчык сатып алганнар. Лепка, она развивает мелкую моторику, развивает концентрацию внимания. Балчык әвәләү, аннан әйберләр ясау игътибарны тупларга, түземлеккә өйрәтә. Балаларның иҗади сәләтен ачарга булыша. Бу дәресләр бик файдалы. Бу мастер-классның беренчесе генә иде. Киләсе атнада тагын шундый дәресләр балаларга осталыкларын шомарту мөмкинлеге була. Үзләре ясаган әйберләрне истәлеккә дә калдыралар. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без бу атнага сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе атнага Татарстан яңалыклары белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштырыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.